Xalqaro konkurslar laureati Fayruza Nuriyeva. Bayansılarımız Salavat Halilov, İlşad Fatihov, Rem Garayev, Halid Fatihov. Halid bilen yaşligim birge ötdi. Min onun etiyenisinin muңнарында тирбелип өскән баламын такты. Һәм менә әлеге көнгә кадәр Халид сәхнәдә, без сәхнәдә. Халид моңнарың кәмемәсен, көч бирсен сиңә. Uzun uzak yıllar халыкны сөендереп моңнарыңда тирбәтеп яшә. Молодец, орденлы Халид син хәзер. Файруза менің күрші гына илештік қызы, бірге өстік, бірге филармонияда эшлей башладық. Аннан келсең инде алар Нефтекамский филармониясында эшләп, лайыклы ялга чыктылар. Шундый мотор көчле җырчылар. Ул Казанга барып, менә Фәнис белән барган чакта алып бардык да. Анда инде дер селкетеп Гөлҗамалларын җырлап, ушларын алып Казаннардан ис китерлек хәл ясап кайттык без ул вакытта. Казаннар бездән калтырап торалар. Теге күдәре баянчы кара волгысына башкортларын төяп килде инде хәзер. Урын калмай диләр, министр культуралар. Менә шундый чаклар булды. Рәхмәт Фәйрүзә. Әле бүген шул тиклем горурландым илешләр белән. Менә сәхнәне тутырып илешләр чыктылар. Баянис Халид илеш басып тора. Илешләр яшәсен, Башкортстан яшәсен, илләр тыныч булсын. Барыбыз да исән сау булайык, дуслар. Üyenkiler hanay sakrındarıdır, İfkala tanışkayınlar. Ey avılım ısıp kaytam hiye, Bəhət aşkına koyulur. Yügüre yügüre ta vaxtına düşer, Şişmelerde irinim sıvatan. Ek isterim kalyan garmun tartıp, Seyhinin tünelin yuvatan. İfke düşür bir an yaşlıgındı, Unut eli unut kaygındı. Yine bal yerde bir kup hasret gördüm, Keser eli bir an şatlıktan. Yügüre yügüre ta vaktına düşen, Şişmelerde irinim sıvatan. Kişilerin kalyan garmun tartıp, Seyhinin küngelin yuvatan. Üyenkiler hanay sakrındarıdır, Uzatıp kalamın hukayındar. Ey ağılım osıp kaytanda min, Gidemeler mirek kıyındar. Yügüre yügüre ta vaktına düşen, Şişmelerde irinin sıvatan. Ek isterim kalyan garmun tartıp, Seyhinin küngelin yuvatan. Yügüre yügüre ta vaktına düşen,
de irinim sıvatan isterim talyan garmun tartan Esey hinin kungelen yavata Башкортостандың атқадағы артисі Захир Ифәнсурин. Халит ағай, һеҙгә ҙур рахмат. Беҙҙе һеҙ күп йырҙар ҡараттығыҙ, йырҙарҙың нескәлеген өйрәтәһегеҙ. Мына сәхнәлә баҫып торғанда ла бер ҡолаҡҡа әйтеп тораһығыҙ, мына мында көслөрәк, мында иплеберәк дип. Һеҙгә ҙур рахмат шул сифатығыҙ өсөн. Мәңге сәхнәлә йәшәргә яҙһын. Ҙур рахмат һеҙгә.
Башкортостанның халық артистлары Азат Бихсурин, Халид Фатихов. Хәл тағай dur рахмат. Хәлгә исәнлек, хаулык, туган көнне көтмәстән күңелдән котлайым. Рахмат. Muhabbet bulup tuladan yine ısratı bundum ma elle bütünley tuladan yine ısratı bundum ma elle bütünley tuladan. Mühabbetin direk mine yanıp güyün genimde Ulu havada dolu havada riza Hüyüp hüyül genime Ulu havada dolu havada riza Hüyüp hüyül genime Unutulmaz yeter bulup Күңел дәргә моң тулган Түйіп бара күзләремә Өйрәүдән кем туйган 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 Өйрәүдән кем туйган Өйрәүдән кем туйган Башкортостанның һәм Татарстанның атқаныган артисты Лилия Биктимирова. Башкортостанның халық Татарстанның атқаныган артисты Фәдис Ганиев. Менә кадерле дуслар, минем инде иң якын гомер буе менә шу сәхнәдә бергә азакы менә шу вакытларда инде ничә еллар буена үзебезнең сеңлебез, үзебезнең апаем, Фәдис апаемнар белән бергә эшләйбез. Без инде бер туганнардан да булай гайбәт Фәдис апаем. Без инде бөтен авырлыкларны да бергә кичтек, җиңеллекләрне дә бергә кичердек. Шуңа аларга исәнлек, тазалык,
исән сау булыгыз. Һәм мин бик шатмын, мин бик бәхетле шушындай яшьләр, шундый талантлы кешеләр белән эшләвемә. Сезгә мең рәхмәт. Мин һәр вакытта сезнең алдыгызда баш иям. Рәхмәт, Халит абый. Үзеңә халкыбыз белә, минем хезмәт юлымны синең белән башлаганыңны белә, шуның белән бәхетле булганымны белә. Шул вакыттан 20 яшьлек җегеткә йөрәгенә, күңеленә, сәхнәгә, менә шушы сәхнәдә бүген булган барлыгыма орлык чәч салганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Калган гомерләрегезне минем бар теләгем шул. Шушы бармакларыгыз аша, йөрәгегездә гармун сәдәфләре аша, йөрәгегездән чыгып, ярылып яткан мөхәббәте, сезгә булган сөюе гомеренең ахырына тиклем агылса да агылса иде, хөрмәтле дуслар. Амин. Рәхмәт Халит абый булганыгыз өчен. Халит Рәхмәт сезгә, Фатихов! барысы өчен. Халит Фатихов!
филармониябыздың солисі Рүстәм Ғандалипов. Туған күніде гүллә гитәм, шәшәкләр гүлләмәсен. Ходай сиңа бәхет саулык, мул бирсен жәлләмәсен. Туған көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Туған көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Туганнарың, дуслар котлый, әйтеп йөрәк серләрен. Хәтердә узак сакланыр туган көннең хисләре. Туган көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Шулай бит, дуслар! Құшларда суза мұңлары, сені құтлап еркелеп. Туған күннер күрлеп өтсін, достар белән бергәләп. Туған күннер, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Туган көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Амин, шулай булсын, дуслар. Халит абый, юбилейң белән исәнлек, саулык, тазалык, байлык, балкышлар һәм алкышлар сиңа. Туган көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Туган көннәр, елга бер килә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Күпме шатлык, куанышлар кешегә бирә бит ул. Кешегә бирә бит ул. Һәр кемгә бирә бит ул. Халит Фатыйхов! Башкортостанның атқадыған артисі Рамиль Хазиев. Жырның авторы Илшат Фатыйхов. Халит Фатыйхов! Абзыкай. Менә бу җырны инде миңа бүләк итеп, улым Илшат әзерләп бирде язып. Шушы җырны. Менә Халит абый, абзыкай, менә безне, халкыбызны шатландырып, моңларың белән әле Алла бирса, озак итеп яшә. Ярыймы? Халит Фатыйхов, маэстро үзе! Башкортостанның халық артисі Салават Юлаев ордені кавалері Халит Шайых улы Фатыйхов.
вакытта ошо рух, ошо дәрт, илһам менән сәхнәләрдә яшьләргә насип булган. Менә хәзер миңа да сүз итәргә вакыт җитте бит, хөрмәтле дуслар. Хөрмәтле дуслар, сез инде миңа хәзер 45 ел буена шу сәхнәдә эшләүгә туганнар күп булып беттегез. Мин һәрберегезне йөзләрегездән танып торам. Чыккачтан да нурлы йөзләрегезне күреп сезнең белән исәнләшә башлайм. Сез шул кадәр ягымлысыз, шул кадәр туган җанлы, дус җанлы кешеләр. Сез бигрәк тә үзебезнең Башкортстанның халкы горурлык минем өчен. Менә инде минем бүгенге көндә 4 бәйрәмем. Беренчедән, минем эшләй туган көнемә 45 яшь. Ой. Шуларга яшәреп булсын бит. 65 яшь. Икенчедән, филармониядә эшләй башлауыма, шушы туган йортымда эшләй башлауыма 45 ел. Өченчедән, минем 45 ел буена менә шушы сез дусларым, сезнең белән танышуыма 45 ел. Менә 3 бәйрәм. 4нче бәйрәмем инде. Лилиям белән кулга-кул тотынышып яшәүемә 45 ел. Менә Бит инде. Менә шушы минем шушы дәрәҗәгә менүләремә, шушы халык исемнәр алуыма, шушы бүгенге менә бүләкләр алуыма, шушы сәхнәдә минем халык арасында үсүемә 99% Лилиядән. Безнең ишендә хатын-кыздан. Менә һәрберебезнең дә без ирләр, без бәхетләрбез, әйбәт егетләр. Безнең хатыннарыбыз, хәләл җефетләребез безне өф итеп кенә торалар бит. Шуның өчен дә без бәхетле. Мин инде бүгенге көндә хатын-кызларга шундагы килгән. Һәрберегезгә исәнлек, тазалык, исән сау булып яшәгез. Сез безнең терәгебез. Сез булмасагыз без әйтеп булмай нинди хәлдә яшәрик. Шуңа рәхмәт зур итеп. Менә минем әйтәсем килә үземнең шушы сәхнәдәш дусларыма. Алар һәрберсе безнең Башкортстаныбызның, сәнгатебезнең йолдызлары, филармониябезнең йолдызлары. Шуларга рәхмәт әйтәсем килә. Менә сезгә мең рәхмәтләр әйтәсем килә. Чөнки сез бирәсез безгә исемнәрне, югары исемнәрне. Менә шушы халык булмаса, безнең кыягыз гына ул исем булмас иде. Менә шу тутырып заллар килү халык, менә без халыкныкы, сезнеке, кадерле дуслар. Сезгә мең рәхмәт. Туган тел каналы, Матур ТВ каналларына мең рәхмәт зур итеп. Үзебезнең җитәкчеләребезгә рәхмәт. Менә бүген килеп кутладылар. Аларга рәхмәт. Шуннан инде безнең иң матур, иң ягымлы, иң баймак шибәре, баймак сылуы. Безнең инде ул килгәчтән филармониябыз яңадан чәчкатты. Без яңадан үсеп киттек. Менә бүген концертны безнең шундый матур кимәлгә җиткергән кеше, безнең режиссерыбыз, безнең иң яраткан кешебез Чулпан Аскарова. Кая Чулпан? Чулпан. Менә Чулпан, син безгә кирәк, син безгә терәк. Тагы да зур итеп рәхмәт дуслар. Исән сау булайык. Киләсе шәктә очрашкан чакларда менә Алла бирсә, тагы юбилейлар булыр. Һәрберебез шунда килеп күрешеп, кочаклашып, әлдә исәнбез бит дип шатланышып, куанышып, кочаклашып күрешергә язсын. Исән сау булыгыз. Без сезне бик тә яратабыз. Әле 70 яшың бар әле. Рәхмәт дуслар зур итеп. Рәхмәт. Башкортстанның халык артисты Салават Юлаев ордены кавалеры Халит Фатихов.
Halit Fatihov. Hüseyin Ahmetov isimdagi Bashqur davlat filarmoniyasining sahna yulduzlari. Kelaha uchrashqanga tiklum do'stlar, sog' bo'linglar.